Ел башыннан 18 январга кадәр Зәй районында коронавирусның 6 очрагы ачыклана. Бүгенге көндә стационарда 8 кеше 85 елгы бер авыру реанимациядә ята. Инфекциянең яңа дулкыны көтелә. Бу омикрон булыр дип төгәл генә әйтеп булмый. Шулай да без үз көчебезгә һәм булган мөмкинлекләребезгә таянабыз, диде баш табиб Айдар Фатыйхов. Мы готовы увеличить койки. У нас сейчас развернуто 25 коек в инфекционном госпитале. Готовы расширить до 60, но если необходимо, то и больше. Лекарственный препарат в достаточном количестве, оборудование есть, все в рабочем состоянии, поэтому готовность у нас 100%. Район буенча 65%-тан артык зәйле ковидтан вакцина ясаткан һәм моның уңай нәтиҗәсе сизелә. Баш табиб сүзләренә караганда, әлегә Зәйдә грипп очрагы теркәлмәгән, әмма вируслы пневмония ел башыннан 15 кешедә ачыклана. Үлем очраклары да була. ОРВИ белән район буенча 260 кеше мөрәҗәгать итә, шуның яртысы балалар. Йогышлы авырулардан саклану өчен вакытында прививка ясату, эпидемиягә каршы чараларны үтәү, битлекләр кию дә уңай тәэсир итә, диде баш табиб. Аделя Брханова, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.